Менә җәмәгать, мин әлелек сөйләгән идем менә, хәзер хатта менә официантка да шыдый алмыйча әйтәм. Ник безнең татарларыбыз шулай күңеләшеп сөйләшеп утырмый икән әйтәм менә. Без менә бер дусыбыз белән килдек, ул Бәдрәфкә китте инде. Дусыбыз белән килгән идек, шунда чәйләр эчеп сөйләшеп утырабыз, күңеләшеп. Ул хәмер эчемлекне кулланмый, мин дә кулланмыйм. Шуңа карамастан күңел күтәренкәй сөйләшеп утырабыз. Төрле мәсьәләләр шишеп, төрле дөньяның, төрле тормышның төрле якларын күз алдына китереп, шуны сөйләп, күңеләшеп утырабыз менә. Мин аны видео ничә тапкыр шул багышлаган шул темага, ник безнең татар шулай утырмый тотындылар, бездә ул гадәт булмаган. Менә шул татар халкында нәрсә шул шәйханалар булмаган татарда дип белгеч кешеләр миңа комментарийлар яза башлады. Мин ачуым килеп әйтәсе килә, аракы, хәмер эчемлек булдымы бездә татарда җәмәгать элек менә? Булдымы? Нигә хәзер эчеп утыралар менә? Имеш, ул бездә гадәттә булмаган, шуңа күрә имеш, хәзер килешмейме? Килешмей дип бәлки алар миңа фикерен җиткезәсе килә менә. Ник син шул сорау бирәсең, шундый урынсыз сорауларың менә кызыксынасың, нигә татарлар ашханаларда шулай ачып утырмыйлар? Ашхана түгел инде, чәйханалар ачып элек татарда булмаган күрә шулай, шул сәбәпле имеш татар күренми шулай дип. Әйе, ансы дөрес, элек бүтән гореф-гадәтләрдә булмаган, шул хәзер инде гадәт дигән кавычкада әйтергә була, шул мәсәлән арак эчү, шул хәмер эчемлекләрне куллану. Ул да гадәт түгел бит, без татарга килешми бит ул. Ник менә хәзер элек татарда эчмәгәннәр дип берсе үзен тыймый менә аракыдан. Шәй эчеп утырырга элек булмаган татар халкында дип шулай әйтәләр. Мин тамамлыйсым килә, чөнки монда халык күбәя башлады. Уңайсызланырлар. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.